Сәлем дуслар. Bir атна узып та китте. Димәк, җырчыларыбызның урыннарын барларга вакыт. Эфирда топ клип тапшыруы сезнең белән мин, Рамил Нуриев. Киттек, дуслар. Ә безнең топ клип хит парадында катнашучы җырчыларыбыз йөзә белә микән? Һәм гомумән, ярты җәйне ничек итеп уздырганнар? Без бүген шуны һәм сезнең тавышларыгыз яраткан җырчыларыгызны кайсы урынга урнаштырганын да ачыкларбыз. Һәр атна безнең берәр җырчы төшеп кала. Бу атнада иң аз тавыш җыеп, безнең рәтләрне кем ташлап киткән соң? Әйдәгез, бергәләп аның клибын карыйк һәм саубуллашыйк. Bugün bit bajayının tuğan günü. Bu yolda görüşüne gidip aldık sağınıp. Gümürge bulsun gümürge yari eli yazgını bizge yaşırge bajay bulur. Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan beni herkelige. Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz verge. Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan beni herkelige. Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz verge. Beyramlarda gına tugul sanavlarda gel birge. Şulay gına bulsun eyde nijite son yaşavlarga inlerini koyup inge. Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan beni herkelige. Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge. Yaxşı yaşay bizlerle dip şatlanan beni herkelige. Elde şunday bajaylar var ni bulsa da biz birge. Берәүләр китә, берәүләр килә. Бу атнада хит парадыбызның иң биек баскычы өчен көрәш башларга әзер резидентыбызны каршы алыйк. Кояш кебек нурлы ниемә Багышлыйсым килә җырманы Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Алтын киңәшләрең бирергә дә Юлатырга һәр чак әзерсең Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны Күзләреңдә якты нурлар булсын һәм сүнмәсен өмет чаткысы
Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, әни. Йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, әни. Йолдызларның син иң яктысы. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Бүләк итәм сиңа җырымны. Гөлназ Султанова һәм Амелия хәзерге вакытта Швейцарияның Женева шәһәрендә ял итәләр. Юк, ялгышам. Алар ял итмиләр, ә Фахруддиновлар гаиләсенең тулылануына әзерләнәләр. Шушы көннәрдә Гөлназ 3нче тапкыр әни булачак. Котларга аларны әлегә иртәрәк, ә менә кирәк түгел сагыш клибы өчен тавыш бирергә соң була күрмәсен. Шуңа күрә хәзер үк кәрәзле телефоннарыгызны алып, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, 105 санын җыеп SMS җибәрегез. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утта яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килер диеп, көткән чакларымны искә алам хәзер, яшьлек елларымны. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш,
көтә белсәң генә, уйлар синең белән, бәхетең син генә, кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш, сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Шахзат әлегә ял итәргә өлгермәгән, вакыты булмаган. Эшләгән, шәхси эшләре белән шөгыльләнгән, әти-әнисенә, туганнарына ярдәм иткән. Сәяхәткә өйне салып бетергәч, эшләремне төгәлләгәч, тыныч күңел белән чыгармын инде ди. Эш кашмый, Шахзат, бар ял ит, җәйң үтеп китә бит. Ә сез, дуслар, бер дә ял итмәгез. 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 110 санын җыеп, Гөлбану җыры өчен тавыш бирегез. Бәлки, алай Шахзатның күңеле тынычланыр. Ак бөрәгем бар дисең, нигә аны кимисең? Сөйгән ярым бар дисең, нигә аны сөймисең? Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Акны синең кигәнең, күкне синең кигәнең, уйнамыйсың да көлмисең, юкмы әллә сөйгәнең? Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Ишек алды түгәрәк, өсеп йөри күбәләк, берсе озын, берсе кыска, үбешәләр сүгәләп. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Ишек алды тал тирәк, талга сандугач кирәк, озын буйлы егетләргә кыска буйлы кыз кирәк. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Көндә айлы төндә янарыңда мин булам. Эш бетмәс, ял итеп алыйк.
Эфирда реклама, безнең белән калыгыз. Айгиз Әхметов исә буш вакытын авылга кайтып ял итеп уздыра. Балык тоту, уха пешерү, барысы да үзебезнең алыбызның бик матур бер күле янында. Малайлар белән күлнең бер ярыннан икенче ярына ярыша йөзә идек. Ә хәзер үз-үземә шаккатам. Ничек шулай йөздем икән дип. Ә менә Айгиз белән бер үп мине дип җырлаучы Рузилә Хәйретдинова исә йөзәргә үзе өйрәнгән. Һәм хәзер ул сулыклардан курыкмый. Рәхәтләнеп йөзеп йөри. Тик үзебезнең Татарстанда гына түгел, ә башка илләргә дә чыга. Менә мәсәлән, май ахырында гына ул Мисырда ял иткән, ә шушы көннәрдә генә Кырым якларыннан кайткан. Тик утырганы юк, һәр чак юлда минди Рузилә. Сез дә, дуслар, тик утырмагыз. 13:20 номерына топ-клип сүзе белән башлап, 108 номерын җыеп, бер үп мине клибы өчен тавыш бирегез. Nazla mine, sivir canlarıma
Җәйнең яртысын бакчада кызынып, урманда җиләк җыеп уздырган Лилияна Ирназарова. Әле хәтта кышка мунча себеркесен дә бәйләргә өлгергән. Менә шундый табигать кочагында ял итәргә ярата яшь әни Лилияна. Ә сез, дуслар, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, 107 саны белән SMS юлларга онытмагыз. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Ак-караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга, бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга, бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Ак-караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ялгышулар, саташулар була барсы да, әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар була барсы да, әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Карады уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Хакыйкать тигезлектә, тигезлек хакыйкатьтә. Ниһаять тапшыруыбызның уртасына да килеп җиттек, дуслар. Ey dünya, şiksiz dünya, uçtu bir kader dünya, sandı baştay keşkünede, laşın kuş gibi zurda. Ey dünya, aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya, başımın dip yürgenlerinin başını idirgen dünya. Ey dünya, aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya, başımın dip yürgenlerinin başını idirgen dünya.
Күлнең яйылганның яр буенда гына yüzеп йөрүче сары чәчле кызны күрсәгез, белегез, ул су анасы түгел, ә Гөлназ Сабирова. Үзе ул yüзүен yüзә беләм, тик эчкәрәк кенә керергә куркам ди. Җәйнең яртысын исә ул эшләгән, ләкин ял турында да онытмаган. Җиләк җыеп, саф һавада йөргән. Ә инде көз айларында ул барлык эшләрен калдырып, шын ялга китергә җыена. Гөлназны ялга җибәр алдыннан бергә җырына бергәләп, ярдәм итеп, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, 104 сан язып SMS юллыйк. Меннер арасынан эзләп таптым сине генә минем язмышым ярдәм итә миңа яшәргә дә бары синең сулышың яңгырында кышкы буранында кичерербез сиңа ант итәм бергә ант Мин телимен синең кочагыңда уянырга йоклап китәргә бәгыргә минем серләремне сөйлим бары назлы җилләргә яңгырында кышкы буранында кичерербез сиңа ант итәм бергә ант яңгырында кышкы буранында кичерербез сиңа ант итәм бергә ант Ә хәзер бик кыска вакытлы рекламага бүленербез, бездән аерылмагыз. Лиана Хисматуллин да yüзә белмәүчеләр рәтенә керә. Кечкенә чакта әтием өйрәтте ди ул. Ә быел исә yüзү сәләтен ул Төркия якларында кулланып кайткан.
Хәзер инде кызынып ял иткән Лиананың «Оныт» дигән клибы өчен тавышлар юллыйк. Аның өчен сез 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 109 санын җыеп SMS җибәрә аласыз. Эльмира Нагыймова горурланып, мин йөзә беләм ди. Кем өйрәткән дә бит аны? Абыйсы. Әҗәйен ничек уза сорауына ул авылда ятам рәхәтлән дип җавап кайтарды. Шулай ук чит илләргә бармыйча туган авылны сайлаган патриот Эльмира Нагыймова өчен 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 102 санын җыеп SMS юллагыз.
yüreğimni yılatıp bilmedingmi gitken şokta meni sog'inishag'in yaratusuz bu turmushda jengil bo'lmay yashag'in bilmedingmi gitken şokta meni sog'inishag'in yaratusuz bu turmushda jengil bo'lmay yashag'in yo'qog'ilma sen qobatdan yüreğimnin qilina eylenmesin u yonadan hisleringnin quluna bilmedingmi gitken şokta meni sog'inishag'in yaratusuz bu turmushda jengil bo'lmay yashag'in bilmedingmi gitken şokta meni sog'inishag'in yaratusuz bu turmushda jengil bo'lmay yashag'in Hislerimni anlamadın, yanlarımdan yo'g'aldin. Sen bitmeni tashlamadın, o'zing uchun yo'g'aldin. Bilmedingmi gitken şokta meni sog'inishag'in yaratusuz bu turmushda jengil bo'lmay yashag'in bilmedingmi gitken şokta meni sog'inishag'in yaratusuz bu turmushning jengil bo'lmay yashag'in yaratusuz bu turmushda jengil bo'lmay Тырышкан табар, ташка кадак кагар дигән борынгылар. Әлеге девиз белән бу атнада кем эш иткәнен сез инде аңлагансыздыр. Карыйбыз. Әһә, йөзә белмәүчеләр дә пәйда булды. Кем дисезме? Ул Гүзәлия. Әгәр дә аны су спорт төрләре буенча дөнья чемпионатында күрсәгез, белегез, ул бары тик карарга гына килгән. Әҗәйге ялларга килгәндә Гүзәлия аны эшләр, яңа җырлар иҗат итеп уздырган. Әле TMTV Production командасы ярдәмендә Элвин Грей белән уртак җырларына клип та төшерергә өлгергәннәр. Аллага шөкер, эш бик күп ди Гүзәлия ханым. Ә сез, эшегез булмаса, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 111 сан җыеп, югалтасым килми җыры өчен SMS юллагыз. Құдай берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің жоғалтасым келмей сені біз екеуміз бір бетте сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні сындырма қанатымны жоғалтма
senin kullar yüreğimde ismin kavuşturdu bizni yazmış gözlerine değmesin sındırma kanatımı yoğaltma himmetimni tartıp alma hıdayım birden bir bəxtimni sındırma kanatımı yoğaltma himmetimni tartıp alma hıdayım birden bir bəxtimni sındırma kanatımı yoğaltma himmetimni tartıp alma hıdayım birden bir bəxtimni sındırma kanatımı yoğaltma himmetimni tartıp alma hıdayım birden bir bəxtimni Құдай берген бәхітім сен ғұмырлікке деп келдің жоғалтасым келмей сені біз екеуміз бір беттен сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні сындырма қанатымны жоғалтма үмітімні тартып алма Құдайым бірден бір бәхітімні Вакыт узганы сизелмей дә калган. Сез дә, дуслар, тик утырмагыз. Иртәгә башланучы су спорт төрләре буенча дөнья чемпионатына билетлар алырга өлгерегез. Һәм яраткан клипларыгыз өчен дә тавыш бирергә онытмагыз. Исегезгә төшерәм, аның ике ысулы бар. Беренчесе, 13:20 номерын җыеп, топ клип сүзе белән башлап, ошаган клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр җибәрегез. Икенчесе, tmtvonline.ru сайтына кереп, тавыш калдырыгыз. Шулай ук безне телевизордан гына карап калмыйча, Instagram аккаунтына һәм ВКонтакте сайтындагы официаль төркемебезгә дә кушылыгыз. Бүгенгә безнең шулар. Ялларыгыз күңелле булсын. Сау булыгыз. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.